Hürmetli millettaşlar, kardeşler, hizmet söyüşen ongan bulgan Tataristan halkı, ilginçlerimiz, terlikçilerimiz, ihlas көңелдән sizni halkımızın büyük beyremi Saban toyu bilen tebrik etem. Saban toyu, halkımızın zargı kütüp algan burungu hem мәңге яш бәйрәм. Ул җир ананың уянуын искәртә. Игенче хезмәтен данлый, татар халкының үзенчәлекле бай мәдәниятен, кунакчыллыгын тасвирлый. Без бәйрәмгә ел сайын матур күрсәткечләр белән киләбез. Районыбызда барлык программалар буенча да эзлекле рәвештә эш алып барыла. Торак йортлар, халык өчен әһәмиятле социаль мәдәни объектлар, яңа юллар сафка бастырыла, төзекләндерелә. Милли бәйрәмебезнең телекчеләребез сөт савучыларыбызда хезмәт уңышлары белән каршылый. Арча тарихында беренче тапкыр тәүлегенә 200 тонна сөт сава башладык. Икмәк безнең зур байлыгыбыз, һәр йортның буллык билгесе. Өстәлләребездә икмәк булса, өйләребез дә бөтен, илебез дә көчле, имин булыр. Игенчләребез бу елда бар тырышлыкларын, эш тәҗрибәсен бер төенгә туплап, тырышып эшләделәр, бай уңышка ныклы нигез салдылар. Хөрмәтле халкым, барчагызга саулык, бәхет, бәрәкәтле гомер, иминлек телим. Күкләребез һәрчак аяз, елларыбыз тыныч, игеннәребез мул булсын. Бәйрәм белән!